Беренчедән, барыгызга да тагын бер тапкыр рәхмәт килүегез өчен, Данил әйтмешли, үзем дә рәхмәт сүзен белдерәм барыгызга да. Без бер пресс күрешүебезнең үзе бер гомер. Чыннан да, дәлиллисе килә шул сүзләрне. Һәм инде Данил әйтте, 20 концерттан кайттылар дип, ул октябрь аеның гына концертлары булды. Әмма ләкин 20 генә түгел, артып китте, чөнки урыннарда безне бик көтәләр икән, сусаганнар, күрәсең, чөнки без бер ел инде эшләмичә дә торган идек. Шуңа күрә бу концерт программабызны без инде сентябрь аенда ук өчендә башлап җибәргән идек Башкортстанның иң зур шәһәрләреннән һәм районнарыннан. Инде анда 25 тән артык концерт булган иде һәм дә инде менә октябрь аенда без инде Ижау шәһәрләреннән башлап, Пермь өлкәләреннән, Удмуртияләрне, аннан соң инде Себер якларына чыгып, менә 22 концертыбызны хәзер биреп Мәскәү аша кайтып төштек. Кичә генә. Шуңа күрә әйтергә кирәк, тамашачыларыбыз бик сагынганнар. Без дә аларны бик сагынып бардык, бик әзерләнеп бардык. Шуңа күрә бик матур кабул иттеләр. Инде кризиска карамастан, әйтер идем, залларыбыз шыгрым тулы, шуңа бик сөенеп кайттык инде. Һәм гадәттә, әнә шушы концерт турларын берникадәр дәрәҗәдә йомгаклый дисәң дә буладыр, менә шушы концертларны, башкаладагы концертлар, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Менә Башкортстанда башлаган идек, әле анда төгәлләү концерты ул Уфа шәһәре, шуңа күрә Уфа шәһәре безне инде ноябрьдә көтә. Һәм дә әйтергә кирәк, иң зур шәһәрләр безнең быел ноябрьгә туры килде. Элегрәк без аны соңрак эшли идек, январь айларында, быел күчердек. Шуңа күрә безнең инде бише, алтысы, алтысы, җидесе, сигезенче ноябрьдә, Алла теләсә, Казан көтеп тора безне, өч көн Уникста. Аннан соң инде Уфа шәһәрендә һәм дә инде Мәскәү әз генә алгарак күчте, 31 октябрьдә без инде Мәскәүгә китеп барабыз. Әйе. Менә афишаларга күз салсагыз, программа, яңа программа Улым дип атала. Бу берникадәр дәрәҗәдә гадәти исем түгел. Илдар, мөгаен, угыл атасы буларак синнән сорарга кирәктер инде. Ни өчен шундый исем, бу ничектер ачыламы программа? Данил, чыннан да, бу программаның исемен мин билгеләдем. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә. Улым дип атарга булдык, дуслар, чыннан да, менә Мин 12 ел малай көткән идем. Моны инде шаярып та, кемдер шаярып әйтә дип уйлагандыр. Ходай Тәгаләдән сорасаң, Ходай Тәгалә бирә икән. Һәм дә инде менә быелгы программабызны Улым дип атадык. Аның эчтәлеге һәрбер мюзикл кебек үрелеп бара. Һәм анда менә әти-әни темасы, балаларга карата мәхәббәт, шушы мөнәсәбәтләр, гаилә мөнәсәбәтләре барсы да ачыла. Барсы да күренә, шуңа күрә, әлбәттә инде, концертны тулысынча карамыйча аны аңлау бик авыр. Концертны караган кешеләр алар берсе аңларлар, күрерләр. Әмма дә ләкин әйтергә кирәк, безнең концертыбызның быелгы сценарий авторы инде Илгиз Зәйниев булды. Бик Автор, яхшы. Идея авторы, әлбәттә, без, Без, аны тулыландыручы, эшләп бетерүчеләр. Кешеләр булды. Һәм дә инде Радик Бариев, режиссер, ул безне сәхнәгә куйды шушы матур мюзиклыбызны. Без күптән инде бу әйбергә килгәнбездер, чөнки концерт, кеше күз алга китерә, концерт менә чыгыш ясау, җырчы чыга да, җырлый да, өч-дүрт җырны кереп китә, үзе сөйли дә дип. Ә бу инде башкача күзлектән эшләнгән концерт, бәлки аны кемдер бәлки аңлап та бетермәс башта, әмма дә ләкин бу яңалык булыр дип көтәбез инде. Казан өчен дә яңалык. Алып бару, җырлау, бию, сөйләү, барсы да безнең өстә тулысынча. Шуңа күрә Программаның алып баручыдан режиссеры да килеп җитәргә тиеш иде, тиеш иде, кайбер сәбәпләр аркасында ул соңарып калына. Режиссеры программаның Радик Бариев, барыгыз да аны белә. Һәм әйдәгез, бу як кына сөйләп калмыйча,